Башкортостан Юлдаш телеканалының Күсмә телевизион студия һәдде Гафури районынан медиа йыйындан сәламләй. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Медиа йыйын милли киң мәгълүмат саралары форумы. Милли журналистика. Нинде ул, киләсәгә бармы, нинде проблемалар бурсы һәм уларда ничек хәл итәргә? Кадрдар әзерләү мәсьәләһе. Ошо һәм башка һорауларда без медиа йыйынды оештыручыларның береһе, Ямагат оешмаһы, Бөтендөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе Эльвира Аяткулыга бирәбез. Эльвира Аяткулыга, һаумыгыз. Шулай итеп, Эльвира Аяткулыга, бармы ул милли журналистиканың бүгенге ханлы дөньяла урыны? Аллага шөкер, әле бар дип әйтермен, әле без өлгөрәбез, әле ошо кузгалган поездга, вагонына һикереп, ничектер ябышып калырга, чөнки без әле күрәбез, үзгәрештәр күз алдыбызда бит инде көн һайын үзгәрештәр бар дип әйтермен, ел барышында түгел, көн һайын. Чөнки бүген бит инде ошо базарга дип әйтәйек, дүйім ошо базар дип алһак, бөтәһе кем эшләй ошо отрасльдә бит бүген бит инде элек яртыга бүленә иде бит безнең бөтә кешеләр дип кемдер оештыра, кемдер яза, кемдер сюжеттар эшләй, медиа контент әзерләй, ә кемдер уны карай, укый, тыңлай. Русча әйткәндә медиа производство, медиа потребление бит. Хәзер менә ошо ике төшенчә араһында без кайһы вакыт аптырап калабыз, чөнки ул кисә безнең тамашасы иде, ә бүген ул үзе блогер булыпмы, ничектер профессиян алмаштырыпмы, үзе эшләй башланы медиа контент. Шуның өчен бүген медиа контентты эшләүчеләрнең саны көндән-көн арта. Ул бала сак кына үскәс, телефонны куллана өйрәнгәс тә, шунда ук сыга башлай интернет селтәренә, шул 5 яшьтән алып 2 яшькә тиклем кемнең кулында сифатлы телефон бар, үзен ошондой журналист форматында, блогер форматында эшләп караусылар, теләүчеләр көндән-көн күбәя. Һәм әлбәттә, ябай тамашасыга минеңсә барыбер уны, мәсәлән, БСТ каналы эшләгәнме был сюжетты, яки уны өйдә генә утырып, бер укучы авылда булһамы, калала булһамы, өйдә генә эшләгәндә интернет селтәренә һалган. Хәтта авыл телевидениеһы бар. Авыл телевидениеһы бар. Шуның өчен бүген элек бит инде без ничектер карайнык, менә телевидениегә кагылышлы, ул ничектер элитар, унда керергә кирәк, конкурс аша үткәрергә кирәк бит инде. Һәм гомумән телевизион продукт эшләр өчен зур команда булырга тиеш. Ә хәзер кеше өйдә генә утырып, яки язып, төшереп, видео язмалар, аудио подкасттар эшләп, ул иртән миллион просмотрлар йыйып, әйтәләр, проснулся знаменитым, билдәле булып уяна. Һәм әлбәттә блогерство һәм журналистика, блогерлык һәм журналистика, улар бит ике төрле төшенсә һәм икеһенә дә талаптар тең түгел, шулай бит. Талаптар тең түгел, шуның өчен, әле гаделһезлек дип әйтермен, чөнки менә мен депутат буларак та әйтәм бит инде, әле без ошо үзгәрештәр артыннан кайһы вакыт без дә өлгермәйбез. Чөнки, мәсәлән, менә район газетының, мәсәлән, тираж 1000 дана. Һәм, мәсәлән, блогер эшләп йөри, уның 30,000 сәхифәтендә бит инде дуслары, язучылары, дуслары. Әмма бүген менә ошо төп темаларның береһе, бүген без киң мәгълүмат саралары дип әйтәбез, әмма ошо киңлеге бүген бит инде интернет селтәрендә улар булһа, улар киң була. Әле ошо кагыт гына форматында калһа, әлбәттә уларда киң дип әйтү бүген бик дөрес булмас дип әйтермен. Шуның өчен бүген бөтә булган безнең басмалар үзләренең интернет селтәрендә урынын табырга тиеш. Чөнки менә бүген бик дөрес әйттеләр, безнең пленар утырышта иң авыр ул бит инде эшләү, яһап бирү, сюжетмы ул, ниндидер кайдалар барып, ядып сыгару. Менә ул производство дип аталай бит. Без ошо үтәбез дә ошо юлды, артабан кала ул ошо мәгълүматты yetkirергә. Ә менә yetkirү йөре бөтәһенең дә төрлесе. Менә ошонда менә yetkirү юлын бүген минеңсә менә безнең газеталар айрым әйтәм инде бик әүдем эштә алып бармайлар. Минеңсә инде әле. Әлбәттә төрле район газетларында ситуация төрле, әмма менә дөйем караштан шулай. Дөйем картина шундай димәк. Эльвира Аяткулыга тагыла бер аспектты күтәрделәр, проблеманы пленар утырышта ул да булһа сифат мәсьәләһе. Ул шул ук язучы журналистка кадрдар әзерләү мәсьәләһенә һәм башкаларга кагыла. Сифат мәсьәләһе бүген ничек тора?
Сифатка килгәндә инде әлбәттә моны тагыл бер тапкыр әйтәм. Бүген безнең максатлы аудитория карайбыз бит инде. Максатлы аудитория ул сифатка бүген бик едди карамый һәм миңа. Мәсәлән, менә бүген бит инде хаталы язулар бар бит инде блогерларда бит. Нисектер ниндидер тикшеренүләр үтмәһәлә мәгълүмат шундук калына бит инде интернет селтәренә. Һәм бүген безнең тыңлаучылар, тамашачылар, укучылар бит инде уны укыйлар да тиген, шулай икән дип ышана баралар. Һәм әлбәттә моны ошо усурда һин сифатлы, матур материал әзерләгән усурда кемдер тиген ошоны бирәләр, әлбәттә үзенә исем эшләй беренчедән, һәм моны сифат әлбәттә ул мөһим. Һәм мин ышанам, без шундый мәл етер ул, менә кешеләр әйтәм, туеп, ошондый тиз арала гына иң беренче булып укып, шуңа ишетеп, артабан уны таратып бит инде безнең бит килһә тарата башлайлар. Үзләре лә тикшермәй. Менә мәсәлән, WhatsApp-ка килде икән, шундый хәл булды дип, менә беренче бәлки 2-3 ел элек йөргән хәбәр. Менә ошо усурда әле бит инде безнең закондар ягынан fake news дип әйтәбез бит инде, шундый фейк формаһында ялган булган мәгълүматлар булмаска тиеш, һәм улар бүген закон менән тыела. Һәм әлбәттә без дә ошо зур диңгездә дип әйтәк, йөзәргә өйрәнергә тиешбез. Без дип әйтәм, журналистлар да һәм без дип әйтәм, укучылар да, тамашачылар да. Чөнки айырырга белергә кирәк. Бүгенге укучы, бүген милли журналистиканың укучысы, тамашачысы, тыңлаучысы нинди ул? Әлбәттә уның уртасы яшен алганда, ул кызганса каршы бүген күпселек бит инде безнең олы яшьтәге апайлар, агайлар һәм әлбәттә безгә бүген үзебезгә максат итеп алырга кирәк. Иртәгә безнең милли матбугат яшәһен тиһәк, иртәгә безнең милли кадрдары булһын тиһәк, без бүген бәләкәйдән алып, әле садикка бардым юкмы, шул балалар баксаннан алып тәрбияләргә тиешбез туган телгә һөю, туган телде белү. Шуның өчен менә мин бүген безнең коллегаларга тәкъдим иттем, шундый компания дип әйтәм икән, башкорт теле һиңә кирәкмәһә, кемгә кирәк ул дип. Һәм бәлки шулай асыктан-асык шул турында әйтергә кирәктер. Бәлки сәмдә уяту кирәктер. Сәмдә уяту кирәктер һәм төрле форматтарда ошо идеяны без әлбәттә республикасында һәм безнең милләттәшләр бит инде икенче төбәктәрдә яшәй, уларга ошо мәгълүматты yetkерергә кирәк, гариза язырга кирәк, башкорт телен һайларга кирәк һәм безнең туган телдә һөйләшүчеләр күбрәк булырга тиеш. Шунда гына безнең милли журналистиканың киләсәге булыр, кадрдары була һәм безнең укучылар, караучылар була. Һәм ыңгай яктырылы бар ошо интернеттың киң таралуы. Бүген без күрәбез, интернет селтәрендә башкорт телендә лә бик күп төркемнәр бар. Безнең Аллага шөкер, безнең шрифт бар бит инде. Гомумән башкорт телендә контент эшләүче бүген блогерлар бар. Әмма бүген ул блогерлар, мин уларны аңлайм инде, чөнки уларга бит инде тиз арала киң аудитория йөргә кирәк һәм ул күңел асу турында контент бит инде төрле көлә торган, көлемәстәр белән әверелгән. Мин ышанам, ошо интернет селтәренә лә ниндидер талаптар булырмы? Талаптардан да тыш әйтерем, килердәр яшьтәр ниндидер безнең тарих турында, киләсәк турында шундый уйландыра торган. Гомумән димәк, бүген милли журналистикага аналитика етмәй. Аналитика кирәк һәм бул аналитика кирәк иң беренче үзебез карарга тиешбез ситтән һәм менә журналистлардан аламбыз. Мин ошо медиа форумда үткәрәбез. Үзебезгә анализ яһарга. Тәүсиратта безнең газеталарда нинди хәлдәр, безнең укучылар нинди хәлдәр, без үзебезнең максатлы аудиторияны нимә көтәбез, аудитория бездән нимә көтә, һәм без улар көткәнде бирә алабызмы, юкмы, бирә алмасак ни өчен, дәүләттән нинди ярдәм кирәк. Моны бүген бик матур итеп форумдар күтәрделәр, социологик яктан тикшеренүләр кирәк, дип кадрдар әзерләү, һәм әлбәттә матди яктан да бүген редакцияларның хәлләре кайһы бирләрнең бик матур түгел. Матди яктан дигәндә, бына сынапта бүген Башкорт дәүләт университетында филология, шәркыят һәм журналистика факультетында журналистика бүлеге бар. Унда студентлар беләүмсә бюджет урыны юк һәм 100 мең самаһы түләп укыйлар елына. Әмма журналистлар, сифатлы контент тудыручы журналистлар толкын булып газет журналларга, телевидениега килә дип әйтмәйбез журналистлар. Бuna ни өчен ошо бит эшләгән өлкәнең абруе югалдымы, ни өчен килмәй улар?
Иктизат шарттары ла шулайдыр һәм икенче объектив сара мына беҙ ул һорауҙы әлбиттә күтәрәсәкбеҙ. Мин ышанам, ул хәл ителер. Сөнки бөгөн беҙҙең ошо баҙар шарттарында иң беренсе булып эш хаҡы бит инде. Шуның өсөн эш хаҡы беҙҙең журналистарҙың әле беҙҙең ҡайһы бер беҙҙең күрше өлкәләрҙә смежный тип әйтәм, күрше өлкәләр менән сағыштырғанда, ҡатнаш өлкәләр менән сағыштырғанда ла түбәнерәк. Шуның өсөн беҙ ошо уртанса эш хаҡына сығырға тейешбеҙ һәм ошо тураһында мөрәжәғәт итәбеҙ беҙҙең республика башлығына. Һәм әлбиттә бөгөн беҙҙең ошо отраслдә килер өсөн матур журналисттар, матур итеп эшләп киткәндәр өсөн эш хаҡы кәрәк. Бына был күтәрелгән мәсьәләләр иғтибарһыҙ ҡалмаҫмы? Ҡалмаҫ, сөнки беҙ ошо медиа форумды уйлап йөрөгәндә, хыялланып йөрөгәндә, уны үткәрергә беҙ үҙебеҙгә ошо маҡсат итеп ҡуйҙык. Ошо һөйләшеүҙәрҙән һуң Радифовичтың ҡарары менән иң йыш осраған һорауҙарға яуап биреү, иң йыш күтәрелгән проблемаларға ниндәйҙер дәүләт кимәлендәме йәки төрлө ысулдар менән уларҙы сисергә һәм әлбиттә яуап бирергә. Сөнки беҙ аңлап торабыҙ, беҙҙең милли матбуғат саралары булмаһа, тел булмаһа, мөхит булмаһа, беҙ артабан халыҡ булараҡ та үҙебеҙгә күпселек юғалтыуҙар кисергә тура килер. Шуның өсөн бөгөн ошо өҫтөндә эшләйбеҙ һәм ана беренсе шундай милли матбуғаттар саралары өсөн медиан үткәреп, әлбиттә күҙ уңында тотабыҙ, бәлки уны йыл һайын үткәрергә тип, сөнки был күреп торабыҙ, мохтажлыҡ бар. Әле беҙҙең коллегаларҙа улар өсөн төрлө семинарҙар бар бит инде. Үҫештә кәрәк. Һәм мына беҙ Мәскәүҙән дә спикерҙар саҡырҙык. Сөнки үҙеңдең генә ниндәйҙер каструлеңдә ҡайнаһаң бит инде, ҡаҙаныңда ҡайнаһаң, күрмәйең ситтә нимәләр бар. Һәм шуның өсөн кәрәк бөгөн уҡырға ла һәм бер-беребеҙҙән дә өйрәнергә. Һәм федераль эксперттар да шуны билдәләп үтте. Милли журналистика ул милли мөхит тыуҙырыусы өлкә тиҙеләр. Үҙҙәре хаҡлыҡ башлай бит. Үҙҙәре хаҡлы һәм мин бөгөн шундай махсус рәүештә һорау бирҙем ошо пленар ултырыш алдынан. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, бөгөн беҙҙең милли матбуғат саралары махсус ярҙамға мохтажмы тип. Әлбиттә, бөгөн беҙҙең дәүләт яғынан күрһәтелгән ярҙам бик күп, әммә мына махсус милли матбуғат сараларына әлбиттә йыйылған беҙҙең бөтә коллегалар эйе тип әйттеләр. Һәм мында ул минеңсә шулай булырға тейеш инде, шулай итеп көткәнем ул яуапты. Әммә ул ярҙам булырға тейеш адресны. Ниндәйҙер проекттар өсөн махсус, ниндәйҙер грант системаһында. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн беҙҙең өлкәлә эшләүсе матбуғат саралары бөгөн бик әүҙем ҡатнашмайҙар ошо грант формаһында. Мына мәктәптәр ҙә ҡушылып китте бит инде. Төрлө өлкәләрҙән йәмәғәт ойошмалар тураһында әйтеү лә юҡ бит инде. Мына беҙҙең матбуғат саралары үҙҙәре яҡтырта бит инде ошо грантты нисек алырға, нисек ҡатнашырға. Әүҙәре ҡатнашмай һәм бәлки мында ла әүҙемерәк булырға кәрәк. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, бөгөн беҙҙең студияла Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы президиум рәйесе Эльвира Аятҡолова булды. Милли журналистика, уның киләсәге борсоған проблемалары тураһында һөйләштек. Һау булығыҙ.